Бу истәлекле күн бөек җиңү Шушы көн белән Аллаһ үз динен, үзеннең илчесен һәм ышанычлы төркемен бөекләде. Һәм ул галәмнәргә туры юл итеп бирелгән Кәгъбатулланы мүшрикләр кулына кытқарды. Һәм бу сугышның сәбәбе Курайшларның Худайби килешүен үзләре иде. Алар үзләренең союздашларына Müslimannarın soydaşlarına qarşı düşmənlik təbiiləşdilər. Şundan sonra Peyğəmbərimiz sallallahu əleyhi və sallam qəskərini Məkkəyə çıxırğa hazırladı. Ul qan quyunu diləmədi. Şunun üçün şuğun Quraişlərə sizdirmədi, sir edib tutdu. Xatib Quraişlərə Peyğəmbərimizin hücumu turunda xat yazıp göndərmiş, Allah Peyğəmbərimizə bunu xəbər etdi. Һәм бу хат Курайшларга барып җиткәнче юлда аны тартып алыр өчен пәйгамбәрбез кешеләр җибәрде. Шуннан соң 8-нче елның Рамазан аеның ахыргы 10 көнендә Мәккәгә таба 10 мин сугышы чыкты. Һәм пәйгамбәрбез Мәккә кырына килеп җиткәч, аның янына кой бер Курайшлар чыгып, ислам кабул иттләр. Алар арасынан аның абысы Габдас һәм Абу Суфян харп улы бар иде. Пигамбарыбыз Аллахның аңа салаваты һәм сәламе булсын. Үзенең бар тик үзләренә каршы сугышучылар белән генә сугышырга әмер бирде. Һәм иминлек турында игълан итеп, кем Абу Суфянның өенә кирсә, шул иминлектә. Кем үз ишеген бикләсә, шул иминлектә. Кем мәчеткә кирсә, шул иминлектә дип әйтте. Пиғамбарыбыз Мәккеге жиңу білен кірді, әм Аллах қоршында басын қылығын білдіру үшін башын түбән түшірді. Шынан сон Кағбатулла тирәлі қылды, әм оның тирәлі 360 пұт күріп жәйеден оларға атып әйтті, әйт, қоқлық ашықланды, елған юққа шықты, шынлықта елған юққа шығышы. Пұтлар 100 түбән жемірліп түштілер шулай итеп Мәккә олы бөйүк җиңү аша пытларға табынундан чистарынды. Хәм кире тәухидкә маяк, хәм галәмнәргә туры юл булып үз хәленә кайтты.